Selam. Biz bugün Mari işe. Söyleşmeyimiz yine Mari işe. Mari, elbette Mari. Mari yılmayıp qarı. Qarayız Marilarga. Mare. Finno-Uyg'urlar. Etnik ismi proto-iranian so'zidan ham finno-Uyg'urlardan oxirisi kelgan. Әлі алар турында готик язучысы язган, Джорданс деген. Ул бик элеккегә әйбер Һәм Казан ясалган икән Мари җирләрендә. Менә шунысы кызык, чөнки монголлар качан килә башлаганнар, алар җирләрне алганнар да, һәм болгарлар күбрәк төньякка бара башлаганнар, Мари җирләренә. Шунда алар Казанны да төзегәннәр. 1443 елда алар инде Казан ханатының автономиярак булганмы ул, ләкин барыбер бергә булганнар инде алар. Türk лексикасы, грамматикасы килә башлаган Мари теленә ахырысы. Ләкин без беләбез нәрсә булган 1552 елда, ләкин Марилар Черемес сугышларында сугышканнар ахырысы. 1584 елга кадәр. Хәзер инде ул каядыр 600 мең кеше дип язылган Марилар. Арык инде аларның телен, бәлки. Георгий Ефруш, Шоша. Шоша толын, Шоша. Ош пындашын ешті күгізан, пайрымшы патыш. Мама гаю ош луман, ты шакы, чевер киче шулыктара. Тела, чумыр поян. Бигрәк мотор, шигыре дә, киемнәре дә аларның, шундый рәсемнәре. Мин аңлыйм ахрысы финно-угырларның иң күп төсләре ул ак, кызыл. Аларның бу сайтлары аларның ахрысы. Һәм аларда менә шундый орнаментлар бар. Ләкин кайберләрен күргәнем дә бар шикелле. Карыйсы нинди видеолар ясалар икән Марилар. Менә үндидер кызгайбер. Чувак погоноза чудырам параляликтына, чудырам параляликтынагын имреш паралялияна, чудырам параляликтынагын имреш паралялияна. Хәзер мин нишләптер уйлыйм Марилар менә монда икән дип. Тегез җырны да тыңлый инде Марил ишә. Эртенат, каенат, пёртылнат. Каенат. Уста шижам. Муры у, человере удакол. Тагын нәрсә кызык, гармон күп икән әле тагын. Менә безнең шикелле гармоналарда төркләрнең, финно-угырларның шул якында. Коктан башлыяс. Киткачым күчен, шогалты шичмайм күзе умалас. Үзе? Нажал егет, лыжган саламлал метом олимай денем. Рвезе год сожап, майын шинжаштем авалтыр шонен. Авыл бию инде бу. Әйтәсе килә иде. Символ турында инде. Аю. Идел нәрсәдер. Мондай видеолар турында хәзер теге миңа һәрбер халык турында әле күп видеолар ясасы бар. Ләкин минем ясасым килә һәрбер халыкның үз теле турында. Ләкин мин элек уйлыйдым, алар күбрәккә безгә ошашрак икән дип. Ләкин ул алай түгел шул. Мен уйладым, бик тә җиңелрәк булачак дип. Землан келыштарыма кино сымшы йөк. Менә бер әйбер булган. Әле генә күрдем, Мари ЛТВ-дан видео калышмажы. Киношта Диджей турында инде бу. ятыр Мари Шомак йоңген. Тиң ролем чоңышы Еван Кырла, ончышы калыкын кумылжым тиден денат саврен кертын. Мари Шомак-влак оңай музык композицийш савырнатманын, Мари актерна очини шоналтенат кертын огыл. Кӧ тидым ышта? Палаш оңай? Тугеже ончыза.
бу клубта аның музыкасын ителер. Шлеш. Алан англичан елмышты шкетін манным ончыкта. Тиде люмым электрон музыкам юратышы-влак сайын палат. Музыкланмай индашланалым шиешт шумаңнам. Тунамак Мари ремикс-влакым воза шонымаш лектін. Бүгінгі біз бітіреміз. Шыса лайк, язығызны сетаған тілейсіз. Мен кеттім. Сау болыңыз.